Еврейдарға хат. Беренче бүлек. Үткән замандарда Алла атай-олатайдарыбызга пәйгамбәрләр аша күп тапкырдар һәм төрлеләндереп мөрәҗәгать итте. Әмма был һуңгы көндәрдә ул бөтен нәмәнең варисы итеп куйган һәм уның аша бар галәмде бар иткән үзенең улы аша һөйләне. Уның улы Алла данының балкышы һәм уның асылының төвәл сагылышы. Ул бөтен нәмәне үзенең кодрәтле һүзе менән тотып тора. Кешеләрне гөнаһтарыннан тадарындыргас, югарыла мөхәббәт Алланың уң ягына ултырды. Уның Алланан мираска алган ул дигән данлы исеме фәрештәләрдекенән ни тиклем югарырак булһа, ул үзе лә улардан шул тиклем өстенрәк тора. Касанда булһа фәрештәләрнең берәйһенә Алла: «Һин минең улым, бүген мин һине тыудырдым» дип әйткәнмени? Я булмаһа, мин уның атаһы буласакмын, ә ул минең улым булыр дигәнме? Яна дөньяга үзенең тәү туган улын килтергәндә Алла: Алланың бөтен фәрештәләре уга баш иян. Ди, фәрештәләр тураһында ул. Алла үзенең фәрештәләрен ел, хезмәтчеләрен утлы ялкын итә. Ди, улы тураһында иһә: Я Аллам, батшалыгың һинең мәңгелек, батшалык таягың гаделлек таягы. Ди, Һин хаклыкты һөйдең, яуызлыкты күрә алманың. Шуның өчен Алла һине шатлык майы менән майлап, хезмәттәшләреңә караганда үзеңде югарырак куйды. Ди, Алла тагын: Һин Раббым, иң тәүдә ергә нигез һалдың, һәм кулдарың күкте булдырды. Ердә күктә юкка сыгыр, ә һин иһә мәңге калырһың. Барыһы ла кием һымак тудыр. Уларны һин үз киемләй төреп алырһың. Улар кием күк алмаштырылыр. Һин иһә гел бер төрле калырһың. Гомер елдарыңдың адагы булмас. Ди, фәрештәләрнең берәйһенә Алла касанда булһа, Мин дошмандарыңды аяк астыңа баскыс итеп һалганга тиклем уң ягымда ултыр дип әйтте микән? Фәрештәләрнең бөтенеһе лә котылуды мирас итеп аласак заттарга хезмәт итү өчен ебәрелгән рухтар түгелмени?